Аксумны авылыннан килгән фольклор ансамбленең чыгышын халык яратып алкышлый. Өлкән яшьтәге бу апалар сәхнәдә җырлап кына калмый, ә кичләрен авыл мәдәният йортында оештырылган кул эшләре түгәрәгенә йөри икән. Фаидагы күргәзмәгә куелган, бәйләгән, чиккән әйберләр шул хакта сөйли. У нас специальные дни есть, которые мы занимаемся рукоделием. Бездә түгәрәкләр өчен махсус көннәр бар. Анда без кул эшләре белән шөгыльләнәбез. Чәчәкләр үстерергә яратучылар өчен түгәрәкләр эшли. Непоседа төркеме бар. Безнең өлкәннәр, яшьләр җыела. Бәйлибез, чигәбез. Долгими зимними вечерами. Район мәдәният йортында клуб хезмәткәрләре иҗат концертында Аксумда Әхмәт Ерипкина авылларыннан килгән үзешчән сәнгатьтә катнашучылар чыгыш ясады. У нас ансамбль «Аксум» есть. Бездә ансамбль дә бар. Анда йөрүче әбиләр бик актив, чакыру белән киләләр. Безнең начал концертларыбыз 15 январьда башланды. Ул инде безнең 2015 елның нәтиҗәләре булып дип әйтсәң дә була. Чөнки һәрбер клуб үзенең эшен күрсәтә. Алар инде безнең 5 номинациядә чыгыш ясыйлар: вокаль ансамбльләр, вокал сололар, хореография, декоративно-прикладное искусство һәм инде художественное слово. Иҗат концертларының сайлап алу туры 25 февральдә район мәдәният йортында үтәчәк. Ә гала концертны тамашачылар 25 мартта Халыклар дуслыгы йортында карый алачак.